Аруларымыз хөрмәтле карындашлар. Бүген без Иске Кирешкин авылының Крешин мәдәни үзәгендә. Бу Крешин мәдәни үзәге 2019 елда республикада иң беренчеләрдән булып ачылды. Һәм менә инде ремонттан соң без менә шушындай матур гына Крешин мәдәни үзәге ачып җибәрдек. Күп кенә материаллар җыелды, экспонатлар җыйдык. Авыллардан авылларга йөрелде. Районнар безгә Алабуга районы, Грах районы, аннан соң Бонник районнан инде әлбәттә Менделевский районы дибез инде. Менә шушы 3 районнан без күп кенә материаллар җыйдык. Бу материалларны инде җыюда актив катнаштылар безнең китапханә җитәкчеләре, клуб эшчеләре, шулай укытучылар. Менә алар шушы материалларны җыеп, авыллардан җыеп, районнардан җыеп, менә шушында инде матур гына стендлар ясадылар. Инде менә шушы хәзер шушы музейга инде әлбәттә инде укучылар да йөри, шәһәрләрдән дә киләләр. Музейның матурлыгын, андагы экспонатларны карарга, чөнки бу бит инде җыелган. Элек Крешиннәр элекеге вакытта нинди кораллар белән эшләгәннәр, өйдә нинди кораллар белән эшләгәннәр, хуҗалыкта нәрсәләр кулланганнар, ничек киенгәннәр, нинди киемнәре булган, барысы өчен дә кызыклы. Безнең бит әле шушы Крешин мәдәни үзәгендә үзебезнең зур тарихы булган. Бу зур тарихлы безнең генә ансамбльдер инде ул. Бигеш ансамбле бар. Менә быел аның 80 еллык юбилеен билгеләп үттек. Һәм шулай ук балаларның Бигешкә ансамбленең 40 еллыгын билгеләп үттек. Зур итеп, матур итеп, кунаклар чакырып, төрле республика күләмендә безнең кунаклар чакырдык, Казаннан да чакырдык, Чаллыдан да, Удмуртиядан да чакырдык инде. Һәм шулай ук районыбызның барлык Крешин ансамбльләре дә җыелды. Бик матур итеп бәйрәм иттек. Крешин фольклор ансамбленә инде безнең менә зурлар төркеме бар. Зурлар төркеменә инде шул хәтта пенсионерлар бар инде монда. Пенсионерлар, укытучылар, клуб эшчеләре, китапханә эшчеләре йөри инде. Аннан соң инде шулай ук әле Бигеш ансамбленең яшьләр группасы да бар инде. Бу инде Бигешкәдә үскән яшьләр менә хәзер Бигеш ансамблен тутырып торалар инде. Бигешкә ансамблендә әлбәттә инде анда укучылар һәм шулай ук балалар бакчасы балалары йөри инде, балалар бакчасында. Хәзерге вакытта инде бу ансамбльне безнең Япаева Мария Вячеславовна алып бара. Һәм Япаев Виктор Михайлович һәм Клавдия Леонтьевна Михайлова. Менә алар ярдәмендә менә шушы ансамбльләр безнең әле яшәп тора. Аллага шөкер. Менә шушы бәйрәмнәрне үткәрергә сезне дә барыгызны да менә безнең шушы Крешин мәдәни үзәгенә кунакка килегез, карап китегез. Безнең ишекләребез һәр вакытта да ачык. Рәхим итегез.